Әдәс хәзер алган белемнәрне ныгыту өчен биремнәр тишеп алыйк. Беренче. Түбәндә бирелгән кушылмаларда марганецның валентлыгын билгеләгез һәм матдәләрнең исемнәрен языгыз. Безгә бирелгән формулалар: марганец O, марганец 2O3, марганец O2, марганец 2O7. Cevap: marganец O, marganец 2 oksidi, marganец 2O3, marganец 3 oksidi, marganец O2, marganец 4 oksidi, marganец 2O7, marganец 7 oksidi. İkinci birimгә күчәбез. Водород белән бирелгән формулаларда элементның валентлыкларын билгеләгез. Калий H, барий H2, H хлор, алюминий H3, силициум H4. Хәзер әйдәгез җавапны карап алыйк. Калий H, калийның валентлыгы 1, барий H2, барийның валентлыгы 2, H хлор формуласында хлорның валентлыгы 1, алюминий H3 формуласында алюминийның валентлыгы 3, силициум H4 формуласында кремнийның валентлыгы 4-кә тигез була. Исемнәрен язабыз. Калий H, калий гидриды, барий H2, барий гидриды, H хлор, хлорводород, алюминий H3, алюминий гидриды, силициум H4, кремний 4 гидриды яки силан. Өченче бирем белән танышып бетик. Бирелгән формулага тәңгәл килүче исемнәрне сайлап алыгыз. Сезгә бирелгән матдәнең формуласы: натрий бром, феррум хлор H, купрум O, P2O5. Һәм каршы якта сезгә матдәнең исемнәре бирелгән. Димәк, матдәнең формуласына туры килүче матдәнең исемнәрен сайлап алыгыз. Cevap: натрий бром, натрий бромиды, феррум хлор H, тимер H хлориды, купрум O, бакыр 2 оксиды, P2O5, фосфор 5 оксиды. Алдагы биремгә күчәбез. HNO3, калий HPO4, натрий 2COH формулаларында элементларның валентлыкларын билгеләгез. Җавап белән танышып үтегез. Бишенче. Химик формулаларын тизеп бетерегез һәм матдәләрнең исемнәрен языгыз. Химик кушылмаларда кайбер элементларның валентлыгы таблицасын кулланыгыз. Сезгә формулалар бирелгән: PO, кобальт O, кальций O, алюминий O, калий хлор. Җавап белән танышып үтик. P2O5, фосфор 5 оксиды, P2O3, фосфор 3 оксиды. Чөнки фосфорның безнең валентлыгы 3 һәм 5 була. Шуңа күрә без сезнең белән 2 формула тезедек. Кобальт 2O3, кобальт 3 оксиды, кобальт O, кобальт 2 оксиды. Шулай кобальт үзгәрүчән валентлыклы, аның валентлыклары була 2 һәм 3. Шуңа күрә 2 формула тезедек. Алюминий бром 3, алюминий бромиды. Калий хлор, калий хлориды. Монда без сезнең белән бер генә формула тезедек, чөнки аларның валентлыклары даими. 6нчы бирем белән танышып үтәбез. Күрсәтелгән элементлардан торган кушылмаларның формулаларын тезеп, исемнәрен языгыз. А. Тимер 3 һәм хлор кушылмасы, кальций һәм азот 3 кушылмасы, магний һәм кремний 4 кушылмасы, натрий һәм күкерт 2 кушылмасы. Җавап белән танышып үтик. Феррум хлор H, тимер H хлориды, кальций H N2, кальций нитриды, магний 2 силициум, магний силициды, натрий 2S, натрий сульфиды. Бүгенге дәресебез тәмам. Без өйрәнгән валентлык төшенчәсе сезгә химияны аңларга ярдәм итәр дип ышанып калам. Дәресебез тәмам. Сау булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр.